Здравствуйте. Здравствуйте. Район мәдәният йортында орнашкан 11 һәм 12 стационар җан исәп участокларында сан алу әнә шулай башлана. Биредә 9 халык санын алучы исәпләнә. Исәп алучыларның да эше җиңелдән түгел. Иске бистәсендәге 2000-нән артык хуҗалыкта булып, 5000-нән артык кешедән мәгълүмат алу бурычы куелган. Аларның эшен участок контролеры Венера Степанова даими күзәтү астында тота. Во-первых, здесь не нужно никаких документов. Все записывается со слов любого жителя нашего Заинска. Очень доступно, на 2 языках, если они непонятны. Потом вопросы очень доступны, можно повторить. Бүтән Россия халык санын алуда Венера Степанова беренче елын гына эшләми, бу өлкәдә аның шактый тәҗрибәсе бар. Беренче тапкыр аңа 2010 елда йортлар буенча йөреп сан алырга туры килгән. Ул елларны эш бераз катлаулырак булды. Зур кәгазьләрне һәркайсын қолдан аңлаешлы почерк белән язып отыру олы хезмәт таләп итте, ди Венера ханым. Эшләү дәверендә аңа район турында күп кенә кызыклы мәгълүматлар белергә туры килә. Многие, оказывается, жители у нас приезжие. Есть у нас из Узбекистана. Есть жители, например, в нашем, например, микрорайоне, есть даже с Турции. То есть люди, которые уже больше года живут в нашем Заинске. Это тоже приятно. Они пишут свою нацию, говорят свою нацию, с какого года они проживают. У них дети здесь тоже родились. То есть вот такие, даже я узнала, вот какие у нас нации живут. Сан алу участогына үзләре килүчеләр дә бар. Айгөл Миннехуҗина да җан исәптә катнашу теләге белән участокка килгән. Bu yazılığına bik mühim dip күрәм, шуңа күрә инде менә монда килдек. Документлар кирәк түгел, бөтенсен үз сүзеңнән генә әйтәсең. Заманча технологиялар, махсус программалар булу нәтиҗәсендә гражданнарны сораштыру, тиз үтә анкеталар турыдан-туры планшетка кертелә. Участокның исәпкә алучылары ил күләмендәге бу чараның мөһимлеген яхшы аңлыйлар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.